ТМВ каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Дилияр Бурханов, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Тизден жыршы Илгәрәйнең яңа клибы чыгачак. Мұны халық күтіп алды. Клип шуның белән кызыклы, кастингка кемнәр килгән, Илгәрәй шулар белән төшергән. Жуаны койлар. Хәйләкәр Илгәрәй җәй беткәч кенә кайта, көтү көтәргә. Клип төшерү үзенчәлекләрен белү өчен безнең белән Илгәрәйнең операторы да элемтәдә. Алло, исәнмесез? Әйтегез, сире нәрсәдә? Әллә шашлыкка иртәрәк кайттыгызмы? Юк инде, нәрсә сөйлисез? Беләсегез килсә, безнең өчен бу яңа казаныш иде. Илгәрәй янында аншлаг җыелды. Ну, сыерлардан правда. Ну, аларга да шат иде. Ярай, бик зур рәхмәт сезгә. Илгәрәйдән Ил-Егеткә бер адым ди безнең халык, шуңа күрә бу айның төп вакыйгаларына күчәбез. Җырчы Винарис Ил-Егеткә Татарстанның ат казанган артисты исеме биргәннәр. Татар халкы әйтмешли, молодец, голубец. Безнең студияда махсус кунак, ат казанганнар буенча эксперт. Ат казанган эксперт Борис Медиев һәм әйдәгез аның фикерен дә белик. Ну, ат казанган исеме алу ул бит инде авыр түгел. Ул пүшти ераклыгы шаклык кына. Хоп, хоп, һәм алдың. Сиңа да кирәкме? Якынрак киләле. Рәхмәт бик зур, Борис. Пүшти дигәннән, юш майкалы хатын-кыз һәм зур хобот. Юк, бу Илназ Гариповның төше түгел, бу Илсия Бәдретдинованың видеосы. Әйдәгез карап китик. Ой-ой-ой. Безгә калса, Илсия Бәдретдинова бу сәяхәттән күңелле мизгелләр түгел, пычрак судан нәрсәдер дә булса ертып кайткандыр. Киләсе яңалык, татар халкы алданды. Ирле хатынны блогерлар Раушан белән Илүсә ялган путевкалар сатып, ярты Татарстанны алдадылар. Алар ялтырга бара алмый калдылар. Бу турда комментарийлар юк, чөнки мин барып кайта алучылар рәтендә булдым. 10 меңгә Дубайво. Бу сезгә җиткерәсе соңгы яңалыклар иде. Сез безнең белән булганга без зур рәхмәтле. Илүсә белән Раушан әйтмешли, бер утыру үзе бер гомер. Бик зур рәхмәт, комментарийларны языгыз, без сездән яңалык көтеп калабыз.